Саламат мөхтәрәм милләттәшләр, Башкортстан мөхтәрияте тарихы турында һөйләшүдә дәвам итәбез. Автономиясын көрәштә катнашкан шәхесләрнең биографияһын белеп бетмәйбез үкенескә каршы. Мәсәлән, Газиз Әлмөхәммәтов дебез башкорттың мәшһүр йырсыһы, профессионал башкорт музыка сәнгатенә нигез һалучыларның береһе дип беләбез. Архив документлары уның башкорт милли хәрәкәтенең әүдем шмәкәре булуы турында ла һөйләй. Йырсы баштан ук Башкортстан автономия хәрәкәтенең уртаһында йөри. 17 елның кышында ул Ырымбурда, Караванһарайда Шәйхзада Бабич менән концерттар куя. Башкорт хөкүмәте талантлы яшь йырсыны белем алһын өчен уга стипендия бүлә. Ләкин 18 елның 4 февралендә Ырымбурдагы башкорт хөкүмәте кулга алынып, төрмәгә ябыла. Уларның урынына большевиктар Башкортстандың вакытлы революцион советын оештыра. Яңа идара органына Әлмөхәммәтовты сакыралар. Хатта агза итеп хайлайдар. Әмма яшь йырсы Башкортстан автономияһының законлы хөкүмәтен төрмәнән коткару уе менән янып йөрөй. Көрәштәшләре менән бергә Башкортстанды коткару буенча комитет оештыра. Әлмөхәммәтовтың автономиясын көрәштә катнашуы бының менән генә сикләнмәй. Башкортстан хөкүмәте кайтанан аякка басып гаскәр туплай башлагас, был эштә мәшһүр йырсыла үз өлешен индерә. 18 елның августында Башкортстан хөкүмәте кантондарда ирекле гаскәрдәр, ягъни милиция оештыра башлай. Һәр кантонда 2-3 кешенән торган отрядтар булдырыла. Кыпсак кантонында, ягъни йырсының тыуган ягында ирекле отряд оештыру бурысы Газиз Әлмөхәммәтовка йөкмәтелә. Буның өчен уга Башкорт хәрби шураһы тиешле акча һәм корал бүлә. Күренекле йырсыны тыуган ягында зур хөрмәт менән каршы алалар. Отряд оештыру эшендә халык зур ихласлык күрһәтә. 11 август көне Газиз әфәнде Әлмөхәммәтов менән прапорщик Абдрахман әфәнде Галиевтәр кантонга килеп эш башланы. 2 көн эчендә 100-гә якын кеше отрядка язылды. Тын гына ултырган Кыпсак кантоны башкармаһы бинаһында гөрләтеп милли гаскәр төзелә башланы дип яза кантон башкармаһының сәркәтибе Габдулла Ибраһимов. Һөҙөмтәлә Кыпсак кантонында 102 кешенән торган отряд үсеп сыга. Башкорт хәрби шураһы Газиз Әлмөхәммәтовты ирекле отрядтың етәксеһе итеп тәгаенләй. Шулай итеп, башкорттың мәшһүр йырсыһы, композитор Газиз Әлмөхәммәтов бөтен булмышы менән халкының якты киләсәге өчен янып яшәгән, балкып һүнгән бөек шәхес икәнен тагы бер тапкыр инанабыз.